Вакиф Нуруллин. Аккан су юлын табар. Сүз башы орынына. Жұмға күн иде. Эш сәгате инде тәмамланып килә, алда 2 көн ял. Шимбәдә балыкка барырга планаштырып торам. Якшәмбедә балалар белән цирк карап кайтырга ниятләп куйган идем. Өстәлемдәге кагазларны җыештырып, инде кайтып китәргә дип торганда, газетабызның баш редакторы үз бүлмәсенә дәшеп алды да, бик ашыгыч кына эшләп аласы бер эш килеп чыкты бит әле, диде. Дөрес, мин аны башка берәр сотрудникка да йөкли алган булыр идем. Ләкин редакциядә иң оператив, иң тәҗрибәле журналист булуыңны искә алып, бу юлы сиңа тапшырырга уйладым. Кыюлыгың бар, кешеләр белән уртак тел таба аласың. Бер районның бер колхоз председателе хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнгән икән. Безнең шеф мине шул кеше турында очерк язып кайтырга җибәрмәк булган икән. Кирәк икән, кирәк инде. Андый чакта балыкка, циркка барасым бар дип вакланып торып булмый. Тиз генә җыендым да киттем теге районга. Гадәтем шундый. Авыл җиренә берәр кеше турында язарга дип баргач, иң элек район газетасы редакциясенә кереп, аның редакторы яки әдәби хезмәткәре белән киңәшләшәм. Чөнки алар районнардагы хезмәт алдынгыларын гына түгел, гомумән бөтен кешене дә бик яхшы белеп торалар. Бу баруымда мин күптәнге танышым, инде 15 еллап рәттән редакциянең авыл хуҗалыгы мөдире булып эшләп килә торган журналист Нәҗип Нәбиев янына кердем. Ниндирәк кеше ул сезнең орден алган председателегез очерк язарга лаеклымы? Дип сорадым мин аннан. Нәҗип башта җәенке кызгылт борыны өстенә элгән түгәрәк, тар кысалы, модасы инде күптән чыккан күзлеген рәтләп куйды. Аннары 2 иренен дә очлайтып алга сузып, аларны сул кулы белән учлап, бер кавым уйланып утырды да әйтте: "Безнең Булат агай очерк кына түгел, зур бер роман язырга лаеклы кеше ул", диде. Председатель булып инде 24нче елын эшли. Шул 24 ел эчендә ниләр генә күрмәгәндә, кемнәр белән генә эш итәргә туры килмәгән аңа. Бу орден Булат агайның тыныч хезмәттә алган беренче ордены. 24 елга бер орден әллә ни күп түгел билгеле. Ләкин Булат агай өчен бик кыйммәтле орден ул. Аның урынында башка кеше булган булса, белмим, түзләр идем икән. Бер вакыт хәлләр шуңа барып җитте. Хәтта эшеннән һәм партиядан чыгарылып торган көннәре дә булды аның. Ләкин ул сынмады да, сынатмады да. Беләсеңме, дус кеше? Чын мәгънәсендә заманча эш алып бара торган, чын мәгънәсендә коммунист булган кешеләр турында уйлаганда, мин һәр вакыт иң элек шул Вәлиев Булат агайны күз алдына китерәм. Нәҗип әйтсә, буш сүз әйтми инде ул. Булай булгач эшләр уңа, әйбәт кенә бер очерк алып кайтам икән дип шатланып, канатланып чыгып киттем әлеге колхоз председателе янына. Ләкин мин ул кеше турында очерк түгел, хәтта юньлерәк бер мәкалә дә яза алмадым. Очрашып, танышып, Булат агайдан үзенең тормышы һәм эше турында сораштыра башлагач, ул: "Менә энекәш, син шушында язылганнарны укып кара әле", дип миңа калын гына бер папка сузды. 24 дәфтәр чыкты ул папкадан. Барысы да бер кулдан, беренче битеннән соңгы битенә хәтле язып тутырылган дәфтәрләр иде алар. Колхоз идарәсендә Булат агайга комачаулап утыру килешмәс иде. Кунак өенә кайттым да дәфтәрләрне укырга тотындым. Дөресен әйтим, мин аларны әллә ни зур өмет баглап түгел, бит аралашрак кына укымакчы идем. Ләкин кул язма беренче җөмләсеннән үк минем күңелне шул тикле җәлеп итеп алды ки, мин аның хәрефен дә калдырмыйча укый башладым. Укып бетергәч исә, буларга берни дә өстәргә дә, буларның бер җирен киметергә дә кирәкми, буларны нәкъ менә шушылай Булат агай үзе язганча бастырып чыгарырга кирәк дигән нәтиҗәгә килдем. Яхшыртам, әдәбиләштерәм дип, ул язманы бозып кую гына мөмкин иде.
Шуңа күрә мин ул язмаларны өтерен дә үзгәртмичә укучыларга тәкъдим итәргә булдым. Беренче дәфтәр. Мине ана карынында ук юк итмәкче булганнар. 7 айлык чагымда әни мине төшермәкче булып, эссе мунча парларында утырган. Чыланнан келәткә, келәттән чыланга 6 пытлы капчыклар ташып караган. Әллә нинди үлән төнәтмәләре кайнатып ичкән. Күңеле булганып, хушы китеп егылып яткан чаклары булган. Тик мин буларның берсенә дә бирешмәгәнмен. Яралуыма нәкъ 9 ай тулганда, шалкан шикелле тап-таза, йоп-йомры бер малай булып дөньяга килгәнмен. Килгәнмен дә кычкырып, елап җибәргәнмен. Чынында исә бу елау түгел, бәлки мин яшим. Мин бу дөньяга яшәр өчен килдем. Үземнең иземне һәм эшемне калдырып китәр өчен килдем. Сез миңа тимәгез. Мин бер кемгә дә зыян итмәячәкмен. Мин бары гаделлек өчен генә көрәшәчәкмен дип хәбәр салуым булган. Ләкин минем бу изге ниятләремне аңламаганнар. Әти дигән кеше, мин ана карынында чакта ук, миңа угияти булган кеше, минем тере булып тууымны өнәмичә, шул тамашага чыдап, исән калуы гына җитмәгән, туганда ук дөнья сасытып акырып туа бит, дип өйдән чыгып киткән дә, каты гына салып кайткан. Әнинең үз хәле булган. Тик кендек әбием Миңҗамал абыстай гына бердән әнинең исән-имин кытылуына куанып, икенчедән әрсезләнеп дөньяга килүем өчен мине кызганып, белгән дугаларын укыган. Аннары рас инде дөньяга килгәнсең икән, таза сау булып үс, кешеләргә шәфкатьле, игелекле булып үс, бәхетле, тәүфиклы булып үс дип теләк теләгән. Теләкләре кабул булуына ышанып түгел, булай гына, гадәте буенча гына шулай иткән ул. Ятим баланың бәхетле була алмаганын белмим инде ул карчык. Ләкин мин иң элек кендек әбиемнең әнә шул яхшы теләкләрен ишеткәнмен. Ишеткәнмен дә колагыма салып куйганмын. Үги әти сүзләрен гел игътибарга алмаганмын. Әмма мин әтиемә бер кайчан да үпкә саклап йөрмәдем. Бишектәге бишкә төрләнә. Минем кем булып үсәчәгемне кайдан белсен ди инде ул. Соңыннан үсеп күзгә күренә башлагач, мине иң кадерле кешесе итеп санаячагын, үз улыннан да булайрак якын итәчәген каян белсен ди инде ул габади бер авыл мужиге. Юк. Һич тә үпкәләмим мин аңа. Үпкәләргә хакым да юк. Кем белә? Аның урынында булсам, бәлки, мин үзем дә нәкъ шулай ук киреләнеп маташкан булыр идем. Кемгә кирәк ди, үги бала. Шулай ук әниемә дә һич нинди үпкәм юк минем. Кулына ятим бала тотып, кемнең 19 яшеннән тол хатын булып каласы килсен. Әле бит аның шунысы да бар. Минем әни үз әтием белән кавышканда да яратышып кавышмаган. Кавышкач та яратышып тормаганнар. Гомумән, торганнар яки тормаганнар дип авыз тутырып әйтерлек урында юганда. Җәмгысе 11 ай гына бергә яшәп калганнар. Урлап алып кайткан булган ана әти. Минем әни кыз чагында әлеге шул мин кычкырып туганга нервысы кабарып чыгып киткән үги әти Вәлиулла белән яратышып биргән булган. Яратышканнар, әмма кавыша алмаганнар. Аларның юлына минем үз әтием буласы кеше Әхмәтша аркылы төшкән. Әни Вәлиуллага кияүгә чыгарга йөргән көннәрдә аны үзенә урлап алып кайткан. Әнә шул хәлләрне белә торып, ничек итеп гаепләмәк кирәк әнине дә, ничек гаепләмәк кирәк әтине. Әле бит аның шунысы да бар. Минем үги әти Вәлиулла белән үз әтием Әхмәтша икесе дә бер ата балалары. Тик аналары гына аерым. Әхмәтшасы 2 яшькә улрак. Анысы минем бабайның беренче айырып җибәргән хатыныннан туган бала. Вәлиулласы, ягъни минем үги әти, бабайның яшь хатыныннан туган бала. Ата бер булса да, холык һәм кыяфәт башка була буларның. Минем әтием Әхмәтша гәүдәгә артык зур түгел, әмма бик нык булган. Аның хакында авыл картлары әле дә исләре китеп, тел шартлатып сөйли. Бер вакыт
күрше авылдан тегермәннән кайтып килгәндә, арбасы күпер төбендәге пичракка батып, аты туктап кала моның. Бер дәшеп карый бу атына, ике дәшеп карый, аты дер-дер калтырый, җан фәрманга талпынып тартыла. Ләкин арбаны алып чыгарга көче җитми бичараның. Шуннан соң бу, каялы хайван, читкәрәк китеп тора алайса, дип, атны тугара да, тәртә арасына үзе кирип, арбаны пичрактан сөйрәп чыгара. Һәм шул бер хуттан өйгә үк алып кайтып куя. Икенче бер чакны каяндыр башка авылдан бер бик дәү үгез килеп, үкереп, сүзмәкче булып, кешеләрне куып йөри башлагач, тагын шул минем әти кулына хәтта таяк та тотмыйча, теге үгезгә каршы барган да, мөгезеннән кайрып алып, җиргә егып та салган. Күрәсең, муены бик нык авырткан булгандыр. Күзләре калайланып, берничә минут бөтенләй тора ук алмыйча яткан теге үгез. Тик шуннан арыгына, аягына басып, шыпырт кына авылдан чыгып киткән. Картларның әйтүенә караганда, шул көннән соң бер кайчан да кеше куркытып йөрмәгән. Киресенчә, ират күрсә, үзе шүрли торган булып калган. Үзе шулай көчле булса да, сабан туйларында көрәшә белмәгән әти. Сугышырга туры килгәндә исә, тирә-якта аңа каршы торырлык кеше чыкмаган. 8-10 егетне ут йөрткән чаклары булган аның. Минем әнине дә, әлеге шул көчле булуы, беркемнән дә курыкмау аркасында урлап алып кайткан да ул. Югыйсә, мин үзем дә алай бигүк төшеп калганнардан түгел идем. Бүтән егет булса, бирешәсе түгел идем, әмма әтиең Әхмәт шага дию пәриләре дә каршы тора алмасые, дип, әни миңа үз авызы белән әйткәне бар. Үлеме гел кинәт кенә, гел көтмәгәндә генә килеп чыккан әтинең. Үзебезнең сыерны сатып, Казаннан кайтып барышлый, Шахгали авылына җитәрәк, юлына 5 кеше аркылы төшкән моның. Сыер сатканын белеп, алдан әзерләнеп көтеп торганнар булса кирәк. Әтине урап алганнар да акчасын таләп итә башлаганнар. Минем Әхмәтшә әти өчен 5 кеше пүштәк кенә бит ул. Шулаймы? Сезгә акча кирәкме? Менә сезгә акча дигәндә, әти тегеләрнең икесен ике кулына алып, шырык итеп, маңгайга маңгай китереп бәргән. Шундук хушсыз булган теге адәм тәгәнәләре. Өченчесен дә тиз генә тормаслык итеп салып ягырга өлгергән әти. Ләкин шул арада аның үзенә дә юлбасарларның берсе арттан килеп пычак кадаган. Әнә шулай итеп, әти белән әнинең бергә тора башлауларына 11 ай тулар-тулмаста, мин әле гел ана карынында ни бары 2 ай ярымлык чакта әни белән без ятим калганбыз. Әнә шуннан соң гаделлек барыбер бер тантана итәргә, без барыбер кавышырга тиеш идек, чөнки без бер-беребезне яшьтән үк сөешеп йөрдек дип, Вәлиулла агай минем әнигә өйләнгән. Авырлы икәнен белеп. Син миңа бер балам белән түгел, 4 балаң булса да, барыбер кадерле булыр идең. Мин сине гомер буена яратып кына торырмын. Балаңны да кимсетмәм, бүтәннәрдән дә кимсеттермәм. Тик бергә генә булыйк дип, ялынып ялварып өйләнгән әти. Өйләнүен өйләнгән. Әмма бергә тора башлагач, әле тумас борын ук мин аңа нишләптер артык булып тоела башлаганмын. Я мин, я балаң дип, әни алдына да мәсьәләне бик кискен итеп китереп куйган ул. Ул заманнарда ир сүзе закон. Нишләсен бичара әни? Үги әтинең сүзен тыңлап, мунча парларында да утырып караган, әллә ничә төрле үлән төнәтмәләре дә кайнатып эчкән. Тик мин, инде әйткәнемчә, бернигә дә карамастан, яши һәм үсә биргәнмен. Һәм нәкъ 9 ай тулганда дөньяга килгәнмен. Шулай да мин үги әтиемә элек тә үпкәләмәдем, хәзер дә үпкә саклап йөрмим. Чөнки ул мине бер кайчан да үги итмәде. Берәү үз улында шулай якын күрмәс иде. Шундый яратты ул мине. Миңа башта үз әтием фамилиясын биргән булганнар. Ләкин мин укырга керәсе елны үги әти мине үз фамилиясенә күчерттерде. Шулай итеп, мин Әхмәтшин булып түгел, Вәлиев булып йөри башладым. Мине яратмаса, үз улы дип санамаса, ул моны шулай эшләр идемени. Теге чакта мин туган көнне чыгып китеп, нык кына ичеп кайтуы миңа ачуланып түгел. Мәхәббәтләренә тап төшергәнгә, минем үлгән әтигә ачуланып кына эшләгән эш булган ул. Аның урынында мин булсам,
сез үзегез булсагыз да, мөгаен шулай әйткән булыр идегез. Ярый. Мин үз әтием Әхмәтша турында сүзне шушында тәмамлыйм. Теләсәм дә артыгын сөйли алмас идем. Чөнки мин аны гомеремдә бер тапкырда күргән кеше түгел. Хәтта фоторәсеме дә калмаган аның. Хәзер генә ул адәм баласының туганнан башлап һәр адымын диярлек рәсемгә төшереп баралар. Ә ул чакта паспорт алып читкә китәсе булмаган кеше гомер буена бер тапкырда фотога төшмәгән. Минем хикәяткә хәзер тагын бер кеше килеп керә. Анысы Шәрифулла исемле. Миңа шулай ук якын тиешле кеше. Үз әтием Әхмәтшаның туганнан туган абыйсы ул. Мин моны ни өчен шулай катгый итеп искәртәм? Мин моны шуның өчен шулай эшлим. Чөнки алга таба сүз нәкъ әнә шул ике кеше, Вәлиулла белән Шәрифулла хакында булачак. Тагын бер исемне хәтерегезгә салып куюыгызны үтенәм, ул Шәйхулла. Анысы Шәрифулла агай малае. Димәк, миңа шулай ук туган тиешле кеше. Ул миннән 3 яшькә олы. Ләкин мин аны бер кайчан да абый дип йөрмәдем. Ни өчен дигәндә, кечкенәдән бирле, мин белә белгәннән бирле, мине кимсетеп килде ул. Аның хакында алда сүз күп булачак. Ә хәзер мин сезгә Вәлиулла белән Шәрифулла турында сөйләмәк булам. Бала чакларында да, егет чакларында да үзара дус була алар. Бергә уйныйлар, бергә укыйлар, бер-беренә ярдәм итәләр. Ә менә өйләнешеп, семья корып җибәргәч исә, ниндидер юк кына нәрсә аркасында, хәзер инде аның сәбәбен үзем дә үзеп кенә әйтә алмыйм, аралары бузылып китә буларның. Андый хәлләр туган белән туган арасында гына түгел, хәтта бер туган агай-энеләр арасында да булгалый. Тик ул озакка бармый. Һәр ике якта бер кавым турсаешып йөриләр дә, үзара сөйләшеп, аңлашып, яңадан элеккечә дус булып яши башлыйлар. Ләкин ни хикмәттер, минем Вәлиулла әти белән Шәриф агай әлеге шул ачуланышуларыннан соң татуланмыйлар гына түгел, киресенчә бер-берсен күрә алмаулары отыры арта. Ә бит икесе дә акыллы, төпле кешеләр үзләре. Нәрсәгә тотынсалар, шуны эшли алганнар. Кая барсалар, анда сүзләре үткән. Ул яктан Шәриф агай айруча йылгыр булган. Мин моны шуннан чыгып әйтәм. Әле ни бары 30 яшендә авыл советы председателе итеп куялар аны. Ул заманда авыл советы председательләренең власть зур. Хәзерге исәп белән исәпләгәндә авыл советы председателе дә, колхоз председателе дә, партком секретаре дә ул булган. Ягъни шулар үти торган вазифаларны бер үзе үтәп барган. Председатель булып алгач, Шәрифулла агай әтине айруча кысрыклый, кимсетә башлый. Әнә шуңа күрә безнең тормыш алга китә алмый. Ә Шәрифулла агайның эшләре тәгәри генә. Авыл халкына сатарга дип кайткан әйберләрне үзләштерә ул. Ришвәт ала, шуңа күзгә күренеп бай. Надан булса да, ул чакта халык ахмак булмый. Сизәләр моның шукыр-мухыр белән шөгыльләнгәнен, тик берсе дә башлап сүз әйтми. Куркалар. Вакыт үз җае белән үтә тора. Авыл җирендә колхозлашу башлана. Бер караганда Шәрифулла агай бу эшне үзе башлап йөрергә тиешле кеше бит инде. Ни өчен дисәң, үзе чепчи крестьян малае. Атасы да, бабасы да шул бер сыер белән бер аттан артыгына тиенә алмаган кешеләр. Шулай булгач, совет властының хезмәт халкын яклауны, гади халык тормышын рәтләүне күздә тотып эш итүен хуплап кына яшисе дә, шул халыкка таянып кына эш алып барасы бит. Ә бу юк. Үз мәнфәгатен кайгырта. Колхоз төзүгә каршы чыга. Шул ук вакытта үзе шуны яшереп калырга да тели. Волкомнан килгән вәкил авыл халкын җыенга чакыртып, колхозлашу мәсьәләсен күтәргәндә, вәкилне яклап сөйләгән була. Ә үзе авыл куштаннарын колхозлашуга каршы сөйләргә өйрәтеп куйган була. Котышкыч ул, куштанлык дигән нәрсә. Куштан адәм үзеннән бер баскыч югарырак торган кешегә ярар өчен хәтта газиз анасын да сатырга мөмкин. Кызганычка каршы хәзер дә җитәрлек әле алар. Шул җыелыш башлану белән теге куштаннар бугазларын киерәләр дә, безгә колхоз кирәкми, колхозлашу көчле кеше булырга тиеш түгел, дип бүтәннәргә авыз ачарга да ирек бирмиләр. Аптырый да кала волком вәкиле. Шул сүзләрне байлар яисә урта хәллеләр авызыннан ишетсә,
ни эшләтәсен белер иде ул. Ә монда өстендәге 40 ямаулы бишмәтеннән башка бите дә булмаган ярлылар каршы чыга. Аны нишләтәсең? Аларны җиңәр өчен тик бер генә чара бар. Ул да булса, колхоз төзү аларның үзләре өчен файдалы булачагына инандыру. Шәрифулла иренекеләр аларны бөтенләй кире якка инандырып куйган инде. Минем Вәлиулла әти колхозлашуны яклап, сөйләп карый да файдасы юк. Чөнки Шәрифулла куштаннары аңа авыз ачарга да ирек бирми. Синең кигән штаның белән кәҗә хәтлегенә сыерыңнан башка шайтаның да юк. Сиңа атыңны колхозга илтеп бирәсе түгел. Шулай булгач, монда синең сүзең бөтенләй дә искә алынмаска тиеш дип кенә җибәрәләр. Шулай да бер башлысы табыла соңыннан. Колхозга керү-кермәү мәсьәләсен гомуми җыелыр җыеп түгел, һәр йорт хуҗасы белән аерым-аерым сөйләшеп, кул куйдыртып хәл итәргә тәкъдим ителә. Әнә шул нәрсә ярап куя. Икенче көнне колхозга керергә ризалыкларын белдереп 18 кеше гариза яза. Аннары шуларны җыеп колхоз төзиләр дә аңа Таң дип исем кушалар. Колхоз председателе итеп минем Вәлиулла әтине сайлап куялар. Шәрифулла агай авыл советы председателе булып эшләвен дәвам итә. Шулай итеп, булар икесе дә бер арбаны тартып бара башлыйлар. Авылның 300 еллык тарихында беренче мәртәбә һәм җыен фәкыйрь-фөкърәдән төзелгән колхозның хәлләре булай да бик авырлык белән генә барганлыгын чамалау кыен түгелдер дип уйлыйм. Шуның өстенә тагын Шәрифулла агай да ярдәм итәсе урында әтигә гел каршы этлек эшләп тора. Куштаннары аркылы халыкны колхоздан чыгарырга өндәү дисеңме? Колхоз мәллә мискеннәр, гариза биреп кирдегез, җаныгызны өтсеннәр дип мыскыллы җырлар уйлап чыгарулар дисеңме? Барысын да ул оештыра. Инде 30нчы елны Сталинның уңышлардан баш әйләнү дигән мәкаләсе газетада басылып чыккач исә, шул ук Шәрифулла коткысы белән инде колхозга керергә өлгергән 82 хуҗалыкның да 49-ы колхоздан чыгаруны сорап гариза китерә. Әгәр чыгармыйсың икән, контра дип үзеңне кулга алабыз дип янап та куялар әтигә. Әти башта югалып кала. Аннары җәмәгать, бу мәсьәләне мин генә хәл итә алмыйм. Хәзер иптәш Сталинның үзе белән сөйләшеп карыйм әле, дип ватык телефонның колагын борып, трубканы ала да: "Алло, иптәш Сталин, синме? Мине ишетәсеңме? Бу мин идем әле. К волосының Таң колхозы рәисе Вәлиулла Гатиятуллин. Безнең монда бунт чыгарга тора бит әле, иптәш Сталин. Менә монда минем янга", дип юлбашчының үзе белән сөйләшә башлый. Хәлне аңлатып биргәч тә әйтә бу: "Нишликсең, Юсиф Виссарионович? Ни эшләргә кушасың?" Аңлашылды, Юсиф Виссарионович, аңлашылды. Значит, колхозны таратырга ярамый дисең. Мине тыңламасалар, ни кылырга кушасың? Булды. Төшендем. Значит, әгәренки риза булмаучылар булса, иртәгә тиешле урынга озаттырасың. Ярар әйтермен, аңлатырмын. Башларында азрак кына милләре булса, аңларлар. Ул шулай итеп, саф татар чалатып, Сталинның үзе белән сөйләшеп торган арада, бик көдерәйеп киткән теге акыллы башлар шыпан-шыпан гына идарәдән чыгып сызалар. Язмышы кыл өстендә торган колхоз таркалмыйча кала. Әмма Шәрифулла агай әтигә хөсетләнүен барыбер туктатмый. Тәки әтине председательлектән төшерттерә. Моны да ул кеше кулы белән эшли. Авыл куштаннарының берсен октябрь бәйрәме көнне әйбәт кенә итеп ишертә дә, кичен урамда ялгызын туры китереп әтигә бәйләнергә куша. Мин үземнең Әхмәтша әтиемнең ниндирәк булганын әйткән идем инде. Вәлиулла әти дә шактый таза иде. Минем буй 186 сантиметр. Вәлиулла әти миннән озынрак иде. Димәк, 190 чамасы булып чыга. Баһадир диярлек үк булмаса да, безнең халык өчен хайран буй инде бу. Хәер, мәсьәлә буйда гына да түгел. Буйга, кулга булып та, көч-куәткә килгәндә бернигә ярамый торган кешеләр бар. Ләкин ул яктан да сыната торганнардан түгел иде минем әти. Үзе башлап берәүгә дә кагылмас. Инде үзенә кагылсалар, баш иеп тормаган. Теге кичне Шәрифулла агай коткысы белән
килеп бәйләнгән әдәмгә айруча каты эләккән. Аның нык ук кызмача икәнен күреп, башта яхшылык белән генә "Китапзый, юкка мәтәшеп йөрмә, салгансың икән, бар, кайт та йокла" дип, эшне зурга җибәрмичә генә аерылып китмәкче булган ул. Әмма теге бәндә: "Әһә, син әле шулаймы? Безнең ише гади халык белән сөйләшергә дә теләмисеңме? Фәлән дә фәсмәттән" дип, шәер урынына ябышкан. Әти ачуланмыйча, ипләп кенә китеп баргач, артыннан куып җитеп, яңагына ук чәпәгән. Менә шуннан соң әти дә кызып киткән дә, каерылып торып тегеңә берне сылаган. Шундый чибәр сылаган, агайың бер ярты сәгать гелдә хушын югалтып яткан. Шәрифулла моның шулай буласын алдан ук белеп, ике куштаны белән урамның аргы ягында карап көтеп торган икән. Әти теге кешене кызганып, ни эшләргә белмичә торган арада, булар ишәүләп әти янына киләләр дә, Шәрифулла агай әйтә: "Нишләвең бу, Вәлиулла? Үзең тәртип сакларга тиешле кеше, үзең кеше кыйнап йөрисең" ди. "Булай булгач, өстеңнән акт төзергә туры килә. Әйдә, авыл советына барыйк әле" ди. Күрәсең, моңарча җыелып килгән бөтен ачуы бер юлы кузгалгандыр инде, алдын-артын уйлап тормый, безнең әти шунда бер хуттан тегеләрнең ишесен ишеккә чәчеп ташлый да өйгә кайтып китә. Икенче дәфтәр. Әнә шул көннән соң әти бер кайчанда председатель булмый инде. Шәрифулла агай төнләләтеп милиция чакыртып китерә дә, аны районга озаттыра. Аннары әтине эшеннән алалар. 6 айга утыртып куялар. Аның урынына председатель булып Шәрифулла агай кала. 32нче ел иде бу. Ул чакта миңа 7 яшь. Әти төрмәдән чыккач, сөйләшкән сүзләребез бүген дә истә әле. Кайтып керү белән мине күтәреп алып сөйде дә, куанычыннан килгән күз яшьләрен сөртеп: "Син минем кайда булганны беләсеңме, улым?" диде. "Беләм, әти, төрмәдә идең син, шулаймы?" "Әйе, улым. Кызганычка каршы шунда идем шул. Мине ни өчен утыртканнарын да беләсеңме? Сугышып, кешеләр кыйнаган өчен, берсенең тешен сугып төшергән өчен, Шәрифулла абыйның кабыргасын сындырган өчен утыртканнар сине, шулаймы?" "Шулай, улым. Сугышмаска кирәк иде миңа ул чакта. Сабыр итәргә кирәк иде. Ялгыштым мин. Ә син бер кайчан да кеше белән сугышма, улым, яме? Сугышу җүнлек алып бармый ул. Сугышып түгел, акыл белән җиңәргә өйрәнергә кирәк бу тормышта. Аңладыңмы, улым?" "Юк, аңламадым. Акылның нинди кеше булсын ди аның? Аның белән шәйхигә ничек сугып була ди?" "Нинди шәйхи ул, улым? Нинди булсын? Шул сине төрмәгә утырттырган Шәрифулла абый малае Шәйхулла инде. Әллә сине кимсетәме ул малай? Очраган сайын кыйнамый калмый. Минем аңа каршы торырга көчем җитми. Миннән улрак бит ул. Ә син акыл белән җиңәргә кирәк дисең. Бар, җиңеп кара син аны." Үзенең фәлсәфәсе миңа бик үк барып җитмәвенә күңеле төште бугай. Калын кара кашларын җыерып, әти бер кавым уйланып торды да, аннары сорады: "Ни өчен кыйнысың ул сине?" "Әтиең өчен ди. Әтиең минем әтиемнең кабыргасын сындырган өчен ди. Кайчакта ни өчен икәнен әйтеп тә тормыйча тәпәли." "Ярар, мин кайткач кыйнамас инде, улым, курыкма." "Куркуын моңарчы да курыкмый идем мин аннан. Үзен кыйный алмаганга хурланам гына мин. Ә син тагын председатель буласыңмы, әти?" "Юк, улым." Әти бу мәсьәләне күптән хәл итеп куйган иде булса кирәк. Шунда ук җавап бирде: "Юк, улым. Бүтән бер кайчан да председатель булмыйм мин." "Нигә, әти?" "Сәбәпләре күп аның, улым. Берсен генә булса да әйт әле шуларның, әти." "Берсе шул. Җитәкче булып эшли алмыйм мин." "Ник эшли алмыйсың, әти?" "Бердән, белемем аз. Икенчедән, андый эшкә сәләтем юк минем. Ә менә син, шушы үзебезнең колхозда председатель булып эшләсәң, шәп булыр иде. Эшли алырсыңмы икән, улым?" "Белмим шул, әти. Син булдыра алмаганны мин ничек эшләрмен икән анда?" "Әйбәт укысаң, акыллы булсаң, булдырырсың, улым." "Ярар, тырышып карармын инде алайса." Әти кайткач, шәйхи чыннан да мине кыйнаудан туктады. Тик әти генә үзенең теләге гамәлгә ашканны күрә алмый калды. Тирләгән килеш салкын җирдә ятып, авырый башлады да, 34нче елның апрелендә кыр казлары, сыерчыклар, тургайлар кайткан җылы, матур көннәрнең берсендә үлеп китте. Без әти белән тагын
бу юлы инде бөтенләйгә ятим калдык. Әй әтинең үләсе көннәрдәге ул тилмерүле, ул сагыш моң тулы карашлары. Ул инде ябыгуның шигенә чыккан, тире белән сөяккә генә калган. Зур гәүдәле кеше ябыкса, бигрәк кызганыч була икән. Аяк куллары чамасыз нык озынайып киткән шикелле күренә. Әгәр урыныннан кинәтрәк кузгалса, бөтенләй таралып китер шикелле тоела. Иң кызганычы аның сулыш алганын карап тору. Шундый авырлык белән, шундый көчәнеп сулый, һәр сулышы инде монысы соңгы сулыш булыр шикелле. Әйтәм бит, үзәкләр өзелә иде шундый чакларда. Сәламәт чагында аны күргән кешегә хәзер күрсәтсәң, мәңге таный торган түгел. Майы сызганлыктан күз алмалары эчкә баткан, күз карашлары тоныкланган, яңаклары ябышкан, үзе бичара гел акылында. Гел сөйләшергә тели. Яныннан бер дә җибәрәсе килми иде мине. Минем урамга уйнарга чыгасым килә. Бер чыккач онытылып, озак-озак кайтмый йөргән чакларым да була. Хәзерге акылым булса, мин аның яныннан бер генә минутка да китмәс идем дә бит. Ни хәл итәсең? Ул чакта бала булганмын шул. Сине яраткан, синең белән ирләрчә сөйләшкән, сиңа акыл биргән, сине гел яхшылыкка гына өйрәткән әтиең янында утыруның минуты гына түгел, секунды да әйтеп бетергесез зур бәхет булганын, тик соңыннан ул үлгәч кенә аңладым. Инде әйткәнемчә, үзе сулышын бик авырлык белән генә ала, үзе һаман өметен үзми. Һаман терелермен дип ышана иде ул. Менә мин терелгәч дип, әллә ниләр эшләргә планнар корып ята иде. Күп иде аның эшлисе эшләре. Абзар артындагы бәрәңге җиренең бер өлешен кыйма белән бүлеп алып, җиләк-җимеш бакчасы ясарга да, уңышны 3-4 мәртәбә күбрәк бирә торган яңа төр бодай ырлыгы китереп чыгарырга да, үй кыегына 2 сыерчык иясы ясап куярга да хыялланган иде ул. Каршы як күршеләрнең үй кыегындагы тишеккә оя кырып йөргән сыерчыкларны карап ятканда, килгән иде аның башына сыерчык иясы ясау уе. Кара инде, дип сөйләнеп ятты ул. Сыерчыкларның җан фарман тырышып салам-сулам мамык мунчала кисәкләре ташаганын күреп, 40-ка җитеп, шул кышларга бер ия ясап куярга да башка килмәгән бит. Хәле шәптән булмаса да, урында ятуны бер дә яратмый. Тәрәзәдән дөньяга карап утырасы килә иде. Үзенең утырып торырлык хәле юк. Шуңа без аны ястык бәндәр белән урап, карават башына сөяп утыртып куябыз. Ул шуннан чишмә тавына карап торыр иде дә, "Эх, улым, хәлем булып, шул тауга менәсе иде дә", кычкырып, җырлап җибәрәсе иде дип, гаҗизләнеп әйтеп куяр иде. Үләргә бер көн кала гына ничектер тынып, тынычланып калды ул. Дөнья хәлләре белән кызыксынудан туктады дип әйтмәс идем. Просто сөйләшерлек хәле булмаганга гына сөйләшмәде бугай. Ләкин ничек кенә булмасын, үләсен белеп үлде ул. Әни гадәттәгечә колхоз эшендә иде. Көндезге 11ләрдә әти мине кагып кына үз янына чакырып китерде дә әйтте: "Хәлем авырайды улым", диде. "Әнкәңне алып кайтырга кирәк булыр. Дөнья эшен белеп булмый. Бәлки мин сез кайтып җиткәнче түзә дә алмам. Әгәр алай-булай булып куйсам, әниеңә әйт. Әти диген сине яраттым дип әйтте диген. Сиңа бер кайчан да хыянат итмәдем дип әйтте диген. Меңнән мең бәхил дип әйтте диген. Авырыксынмыйча, елдан артык мине тәрбия кылганы өчен бик зур рәхмәт дип әйтте диген. Үзеңә дә рәхмәт улым. Бала гына булсаң да, гел янымда булдың. Әйткән сүземне тыңладың. Гел шулай акыллы бул, ям улым. Сиңа соңгы васиятем шул. Авылны, туган җирне ташлап китмә. Минем хыялларны белә идең. Аларны син гамәлгә ашырырга тырыш. Озак яшә. Минем өчен дә яшә. Ям улым. Әниеңә әйтеп калдырасы тагын бер сүзем бар. Миннән соң кияүгә чыкмаса әйбәтрәк булыр. Ул бүтән кеше белән тора башласа, мин тыныч ята алмам анда. Ярар. Бар инде улым. Тизрәк алып
Ул сүзен әйтеп бетерә алмады. Кинәт бөтен гәүдәсе белән бер җыерылып, бер сузылып куйды да телдән язды. Мин әнине алып кайтканда, әтинең тәне суынып та өлгергән иде инде. Шулай да миңа ул әле бөтенләй үк үлмәгәндер. Сулышы ачылып киткәндер дә, иркенләп, рәхәтләнеп, тирән йокыга талгандыр шикелле генә тоелган иде. Йокысы туйгач уяныр да, сәламәт чагындагы шикелле итеп, мине күтәреп алып сөяр, син дә үсеп җитәсең бит инде, улым, дип куаныр, көләр кебек иде. Шуңа күрә мин башта кайгырмадым да, еламадым да. Әнинең тавыш-тынсыз гына яшь кыюы, күрше-күләннең, туган-тумачаларның безне кызганып елавы миңа хәтта бераз сәеррәк тә булып күренде. Икенче көн иртән әтине ак кәфенгә төреп, зиратка алып баргач, һәм аңа дип казылган кабер янына килгәч исә, кинәт үз алдым караңгыланып, дөньядагы бар нәрсә гел карагына булып күренә башлады. Аннары күздән тыелгысыз рәвештә яшь агарга тотынды. Мин атна буе миңгерәүләнеп, өнемә килә алмыйча йөрдем. Әнә шул көннәрдә мин әтиемнең васыятен үтәп, авылда калырга, ул тормышка ашыра алмаган хыялларны тормышка ашырырга дип ант иттем. Антны итүен иттем. Тик авылда ныклап төпләнгәнче байтак еллар чит җирләрдә йөрергә туры килде әле миңа. Белмим, үз башы җиткәндерме, әллә әти шулай киңәш итеп калдырганмы? Әни мине авылда 4 класс тәмамлагач, Бохарадагы рус мәктәбенә укырга бирде. Тулы булмаган урта мәктәпне шунда тәмамлагач, врач булуымны теләде. Моңа әтинең урын өстендә озак ятып үлүе сәбәп булды ахрысы. Врач караса, үләсе түгел иде атаң. Авылда врач булмаганга гына үлде ул, дия иде әни миңа. Син врач булсаң, үзең дә авырмассың. Авырып китсәм, мине дә терелтерсең дип бик еш әйтә иде. Әни сүзен тыңламыйча ярамый. Чөнки әтинең аның сүзен тыңла дигән васыяте бар. Шуның өстенә фельдшер-акушерлар мәктәбе дә әллә кайда түгел. Үзебезнең район үзәгендә генә. Тоттым да тәвәккәлләп кирдем мин шунда. Ярты елдан артык әйбәт кенә укыган да идем инде, ләкин бер көнне чаңгы шуганда егылып, аякны сындырдым да, башта озак кына больницада, аннары өйдә ятып, иптәшләремнән артта калдым. Аннары килеп, укып чыкканнан соң врач түгел, фельдшер гына буласы икәнен белгәч, үземнең дә укырга күңел сүрелгән, әнине, авылны да сагынган идем. Больницадан чыккач, укырга барып тормадым. Әйткән идем микән? Минем әни Зәңгәр күл дигән авылда туып үскән. Аның энесе Нәкип абый ул елларда шунда хисапчы булып эшли иде. Мин фельдшер-акушерлар мәктәбен ташлап кайтканны ишеткәч, бер көнне безгә килде дә, мине Казанга хисапчылар курсына барырга үгетли башлады бу. Нәкъ шул чорда гына колхозларга хисапчылар курсына кешеләр җибәрергә разнарядка килгән булган. Минем үземнең барырга әллә ни дәртем дә юк иде югын. Тик әни дә, Нәкип абый да күтәреп эшлисе эш түгел, чут тимәсе тартып идарәдә генә утырасы, аннары кеше арасында дәрәҗәле дә эш дип бик нык үгетләгәч, риза булдым. Укый башлагач, ошап та китте бу миңа. 1 еллык курс иде ул. Без аны 41нче елның майында тәмамладык. Мин эшкә үзебезнең авылга һич югында үз районыбыздагы берәр авылына кайтырмын дип ниятләп йөргән идем. Минем ният белән артык санашып тормадылар. Син анда түгел, син бүтән җиргә кирәк диделәр дә, мине Кама урман хуҗалыгы карамагындагы бәләкәй генә әртилгә хисапчы итеп җибәрделәр. Дуга, тугым бүгә чана ясый торган әртил иде ул. Эшчеләре күп түгел, җәмгысе 24 кеше. Бүтән әртилгә бер ат. Әмма шул бәләкәй әртил дә тиздән күзгә күренеп кими башлады. Әртил эшчеләрен берәм-берәм сугышка алырга керештеләр. 42нче елның мартында бүтән әртиленә без нибары 3 җан гына калган идек инде. Бер аягын гражданнар сугышында өздереп кайткан ат караучы Госман агай белән Очкын исемле карт алаша да, өченчесе мин. Әллә урман хуҗалыгында безне оныттылар, әллә безнең белән хәбәрләшеп торырга вакытлары булмады. Бер ай үтте, икенчесенә китте. Тик безгә бер нинди күрсәтмә бирүче дә, эш хакы җибәрүче дә юк иде. Бу ни хикмәт икән дип, бер көнне үзем конторга барсам, ишегендә йозак.
Контора хезмәткәрләрен дә фронтка алып китеп бетергәннәр икән. Хуҗалыкның эше гел тукталып ук калган булып чыкты. Нишләргә хәзер? Уйладым да, ычкынны күрше колхозга илтеп тапшырдым. Госман агайга үз җаен үзе карарга куштым. Әртилнең печатен, акча кагазларын Казанга, республика әртилләр идарәсенә илтеп бирдем. Аннары Зәңгәр күлгә кайтып, Хатип абый урынына ул сугышка алынган иде, хисапчы булып эшлегенә башлаган идем, үземне дә армиягә алдылар. Сарапулда 2 ай укытып, сержант итеп чыгардылар да, туп-туры фронтка озаттылар мине. Артиллерияга эләктем. Үзебезнең генералыбыз Фатих Булатов дивизиясенә. Хәзер ничектер? Әмма ул чырларда ай-һай гайр кеше иде ул. Бер-ике тапкыр миңа аның үзен дә күрергә туры килде. Ул полкка киләсе булганда ни әйтер икән дип бер калтырап тора идек. 43-тә Гомельне азат итү өчен көрәшкәндә аеруча шәп сугышты безнең дивизия. Шуның өчен аңа Гомель дивизиясе дигән исем бирелде. Командирларга, солдатларга да орден һәм медальләрне кызганмадылар. Миңа да шул чакта дан ордены бирделәр. Камалышта калган дошман бер урында фронтны үзеп кача башлаган вакытта безнең расчет немецларның 3 танкысын сафтан чыгарган иде. Шунда мин үзем дә каты контузия алдым. Айга якын госпитальдә яттым. Аннан чыкканда да кулак юньләп ишетми иде әле. Шуңа мине тылга азатып радио төзәтү эшенә өйрәттеләр. 44-нче елның башында кулак инде ишетә башлагач, тагын фронтка киттем. Ничек итсәм иттем, тик барыбер үзебезнең частькә кайттым. Бу юлы инде артиллерист итеп түгел, радист, разведчик итеп. Монысы инде хәтәррәк. Монда пехотадан артта түгел, монда пехотадан алда булырга, артиллеристларга кая атырга, кайчан атырга икәнен билгеләп әйтеп торырга кирәк иде. Минем отделениедә 4 рация, 8 радист. Үзең өчен генә түгел, алар өчен дә кайгыртырга туры килә. Әтинең минем өчен дә яшә дип васыят итеп калдыруы кабул булдымы? Үземнең бәхет булдымы икән? Бобруйскийны азат иткәндә дә, Жлобинны алганда да, Слонимны дошманнардан арындырганда да, ник бер пуля яки снаряд кыйпылчыгы тиеп карасын ичмасам. Аннары Нарев елгасын кичү. Хей, ул чактагы мәшһәр әле хәзер дә төшләргә кирип йөдәтә. Гадәттәгечә безне радист-разведчикларны елганың аргы ягына, әле яңа гына безнекеләр яулап алган Ружан плацдармына чыгардылар. Тик бик бәләкәй иде ул плацдарм. Безнең андагы сугышчылар да санаулы гына иде. Корал ягы да чамалы. Немецлар да ахмак түгел, беләләр безнең хәлнең мөшкил икәнен. Ярдәмгә яңа көч килеп җиткәнче, безне ярдан елгага этеп төшерер өчен җан тырмашып ашкыналар. Бер вакыт шундый итеп китереп кыстылар, безгә я бирелергә, я үлергә генә кирәк. Бүтән чара юк. Бирелү турында уйламыйбыз инде. Шул ук вакытта исән калырга да һич нинди җай күренми. Нишләргә хәзер? Иптәшләр белән киңәштек тә, үлергә икән үлергә, тик дошманның үзен дә юк итеп үлергә дип, рация аша утны үз өстебезгә яудыра башлауларын сорадык. Бер снаряд төшкән урынга икенче тапкыр 1000-нән 1 генә төшергә мөмкин дип әйткәннәрен ишеткәнем булса да, бик үк ышанып җитми идем. Ә менә шул көнне ышандым. 1000 генә снаряд атмагандардыр ул вакытта безнең плацдармга. Тик берсе дә бәхетебезгә каршы без яткан снаряд чокырына туры килмәде. Шулай итеп, үзебез дә исән калдык. Плацдармыбызны да кулдан ычкындырмадык. Шул эш өчен миңа тагын бер орден, Кызыл Йолдыз ордены бирделәр. Сугышны мин Германиянең Эрфурт шәһәре тирәсендә тәмамладым. Аннары бүтән артиллерия бригадасына күчерделәр дә 35 солдат биреп, шуларны 2 ай эчендә радист итеп чыгарырга куштылар. Тотындым мин бу эшкә. Солдатларны да укытам, үзем дә өйрәнәм. Бер заман шундый мавыгып киттем мин бу эш белән. Хәтта төннәрен класска кирип, төрле системадагы рацияләрне сүтеп җыеп карый торган булдым. Аларга кытлык юк. Трофей рацияләр дөнья. Һәр яңа төр радиоаппаратның схемасын алып, шуның сырына төшенү күңелгә рәхәтлек, канәгатьлек бирә. Армиядан кайткач та, шул радио белән бәйләнгән берәр эшкә урнашырга кирәк булыр дип йөргән идем. Мин дигәнчә барып чыкмады. Теге солдатларны укытып чыгаргач,
мине хисапчы итеп штабка күчереп утырттылар. Штабта мин 45-нең июленнән алып 46-нчы елның 4 апреленә, ягъни демобилизацияләнеп, өйгә кайтып киткәнгә кадәр эшләдем. Хисап эшен яратып эшләдем дип әйтә алмыйм. Кушканга, кирәк булганга эшләдем. Тагын Шәрифулла агайлар тукымы белән бәйләнеш китә хәзер. Мин кайтып төшкәндә, ул агай инде колхоз председателе түгел, эчү белән артык мавыгу аркасында аш казанын бузган да бик каты авырып ята иде. Аның урынына 3нче ел фронттан кайткан улы Шәйхулланы куйганнар иде. Әйтергә онытканмын. Мин армиядан старшина чины белән кайттым. Шәйхи ул арырак киткән, лейтенант иде. Моңа ул чынлап та лаек иде минемчә. Сынының хәрбиләрчә төс ыспайлыгы дисеңме, йөреш торыш дисеңме, төс битенең чибәрлеге дисеңме, барысы да килгән. Барысы да нәкъ менә шул офицер булыр өчен яратылган шикелле иде. Буйга әллә ни түгел, уртачарак кына. 3нче дәфтәр. Әмма башкасына тел тидерлек түгел иде аның. Монысы хак. Чибәрлекне дә биргән иде үзенә. Атасыныкы шикелле калын кара каш, хатын-кызның хушын ала торган зур һәм чак кына кәкрерәк борын, ычкынланып торган җете кара күзләр. Дулкын-дулкын булып бөдрәләнгән кап-кара чәч. Ул урамнан үтеп барган чакта, ирләре сугыштан кайтмый калган хатыннар, сөйгән егетләре бөтен Европа кырына сибелеп калганлыктан кияусыз йөрергә мәҗбүр булган сазау кызлар кайрылып аның артыннан карап кала торганнар иде. Шул Шәйхи белән бер генә тапкыр бергә булсам, үлсәм дә үкенмәс идем дип әйтүче хатын-кызлар да бар дип сөйлиләр иде ул елларда. Шәйхи дәрәҗәсен белеп кенә йөри. Чөнки сизә, кайсы гына йортка барып керсә дә, аны бурып чыгармаячаклар. Председательгә йомышы төшми торган кеше буламыни. Фронттан кайтканына 2 елдан артса да, ул әле хәрби киемен салмаган иде. Өстендә яшел диагональ офицер кителе белән кесәләре бутилкәләнеп тегелгән уе зәңгәр төстәге бик шәп галифе чалбар. Башта козырёклары ялт итеп тора торган фуражка, хәтта йолдызы да алынмаган. Гимнастеркасын портупей белән буып йөри. Наганы булмаса да, кабурасы тагылган. Әгәр аның кем икәнен белмәсәң, я районның милиция начальнигы, яки авылга кунакка кайткан кадровый офицер дип уйларга мөмкин. Холкы да сабыр салмакланган, күп сөйләшми, кешене тыңлап тора да, бер-ике сүз белән генә җавап биреп куя. Әйтсә, бетте. Гел ул дигәнчә генә була. Шулай булырга тиеш. Югыйсә, эшең кырти. Ул яратмаган нәррәтенә керәсең. Анда ләккән кешегә көн юк. Хезмәт көне иң аз төшә торган эш шуларга. Урман кисергә разнарядка килсә, шуларны җибәрәләр. Торфка яки Казанга һөнәр училищесына кешеләр җибәрергә кирәк булганда, иң элек шулар семьясыннан берәрсен яздыралар. Колхозның чыгымчы атларын шулар җигә. Мин кайтканда, колхоз хисапчысы булып, 4 кенә класс белемле, исәп-хисап эше белән һич нинди алыш-биреше булмаган бер чибәр тол хатын эшли иде. Шәйхи белән бик тату аңлашып эшлиләр. Халык аны Шәйхинең уң кулы дип йөри иде. Шуңа мин үз һөнәрем буенча эшләү хакында сүз дә кузгатып тормадым. Үзем сорап, тимерче ярдәмчесе булып эшли башладым. Көндез тимерчелектә булам. Сука калакларны таптыйбыз, сугу һәм җилгәрү машиналарын ремонтлыйбыз, тырмат эшләре ясыйбыз, тугым кыршаулыйбыз. Авыл халкының да йомышы өзелеп тормый. Кайсы сынган чалгысын, кайсы сынган сәнәген ялгатырга, кайсы тишек казанын, тишек самавырын, тишек чиләк чүмечен яматырга алып килә. Минем шеф, тимерче Сагир абый, гәзитчә әйтеп әйткәндә, үз эшенең остасы. Утлыкта күмер янып торса, кулында чүкеше белән тимер тута торган келәшчәсе булса, ни телисең, шуны кыя да куя. Шул осталыгы аркасында дәрәҗә дә зур иде аның. Һәм ул үзенең дәрәҗәсен бик яхшы белә. Вакар белән генә сөйләшә, урамнан барганда да бер дә ашыкмыйча, гәүдәне
шәм шикелле төс тотып кына атлап бара. Үзенә сәлам бирүчеләр белән баш кагып кына исәнләшеп үтә. Хәтта председатель шәйхигә дә бер дә алай баш иеп тормый. Киресенчә, тегенең үзен баш иеп сөйләшергә мәҗбүр итә. Чөнки ул шәйхисез яши ала, шәйхи ансыз юк. Колхозда ул елларда тимерче кирәк булмый торган берәр минут булды микән? Үзен шулай шактый һавалы тотса да, бер дә нәфесле һәм хөсетле түгел. Эшләгән эше өчен хезмәт хакын бер кайчанда үзе куймый. Кем ни китерсә, шуңа, кем күпме китерсә, шуңа канәгать. Тормыш хәле авыррак булган тол хатыннардан, карт-карчыклардан гел бер ни дә алмый. Китергән әйберләрен дә минем исәнлеккә кичен бер дуга кылырсың дип кире биреп җибәрә. Әмма шул кешенең бер хикмәтле гадәте бар. Моны ул үзләре гадел булган кешеләргә карата гына шулай эшли. Инде бик үк саф күңелле булмаган, хәйләкәр һәм саран кешеләрнең гызырын тегеләр алтын таулары вәгъдә итсәләр дә тыңламый. Андыйларны җинем сөйми, эшләрен эшләргә кулым ук бармый, ди торган иде. Ул мине дә шулай үзе шикелле итәргә тырыша. Җае чыккан сайын акыл биреп, шул хакта искәртеп тора торган иде. Аның тырышлыгы бөтенләй үк иссез калмады булса кирәк. Теге яки бу кешегә, теге яки бу мәсьәләгә карата мөнәсәбәтемне ачыклар алдыннан мин әле хәзер дә еш кына бу ишракта Сәгыйр агай ничек эшләр иде икән дип күңелемнән аның белән сөйләшеп, киңәшеп алам. Ул инде бу дөньяда күптән юк. Әйбәт кешеләр нигәдер аз гомерле булалар шул. Менә алар эшләгән яхшылыклар, алар әйтеп калдырган гыйбрәтле сүзләр, алар өйрәтеп калдырган әйбәт гадәтләр саклана. Бер карасаң, шаклар катарлык инде. Моннан нибары 30 еллар элекке колхоз хәлләрен бүгенгесе белән чагыштырып карый торганда түгел. Ул чакта колхозның сабан тырмасын, чәчкеч ургычын, җилгәргечен һәм сугу машиналарын төзәтүләрне әйткәндә юк инде. Хәтта колхозда эшли торган МТС тракторларын ремонтлауга тикле шул бер тимерче белән аның ярдәмчесе җилкәсенә төшә торган иде. Ул елларда тимерче токарьда, слесарьда, механикта иде. Хәзер шул вазифаларның һәр кайсын аерым кешеләр, шуның өчен махсус укыган кешеләр башкара. Алайда эш күп дип зарланалар әле. Дөрес, теге елларда колхозның техникасы да әллә ни зур түгел иде. Бүгенге көндә безнең 30лап тракторыбыз бар. Ул чакта бөтен бер МТСына нибары 20ләп кенә иде. Аларны да ашык-пышык кына салкын алачыкларда ремонтлыйлар. Шуңа күбесе ремонттан кайтышлый ук ватылып кала иде. Төзекләренең дә куәте күпме генә инде. Бүген безнең машина трактор паркындагы ремонт мастерскойында гына да 5 төрле цех даими эшләп тора. Ул цехлар барысы да кышын пар белән җылытыла. Һәр цехта үзенә кирәкле станоклар һәм җайланмалар, кирәк булганда тракторыңны да, машинаңны да һәм комбайныңны да ялт иттереп, тиешле җиргә күтәреп куя торган күтәрү краннарына тикле бар. Әйтәм бит, сугыштан соңгы еллар белән чагыштырганда, хәзер колхозда эшләү ял ул. Инде килеп хезмәт хакын алып карагыз. Теге елларда колхозның техникасын бер үзе төзәтеп торган, бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр эшләгән тимерчегә иң күп дигәндә көненә 3 хезмәт көне язалар. Бер хезмәт көненә нибары 5-600 грамм ашлык тия иде. Менә узган елны безнең механизаторларның айлык хезмәт хакы уртача 221 сум чыкты. Бузау караучыларныкы 193, сыер савучыларныкы 177 сум 53 тиен. Төзүчеләрнеке 165, шоферларныкы 173 сум. Шуның янына аларның үз савым сыерлары, үз бәрәңге бакчалары бар бит әле. Иренми икән яшелчәсен дә утырта ала. Бер елны гына да колхоз 980 мең сум саф табыш алды. Теге елларда бу турда хыялланучы да ихтимал булмагандыр. Иң зур хыялыбыз тамак туйганчы ашарлык икмәк алу иде ул чакларда. Әмма барбыр эшли идек. Хәзергегә караганда күп артык эшли идек. Хәзер колхозда 90% эш машина белән эшләнә. Язгы чәчү яки урак өсте чырын исәпкә алмаганда, колхозда көнгә 8 сәгатьтән артык эшләүче
юк дияргә була хәзер. Шулай да ялындырыбрак кына йөриләр әле. Бар, көндез бер эштә эшләп кайткан колхозчыны теге еллардагыча төнлә ат яки үз сыерын җигеп загадзернога ашлык илтергә җибәреп карасың хәзер. Яисә көндез фермада эшләгән кешеләрне төнлә ашлык сугарга кушып кара. Сөйләшеп тә тормаячаклар синең белән. Көненә 30 сум түлим дисәң дә бармаячак. Теге елларда түләүе дә ташка үлчим генә. Шулай да зарланучы, ризасызлык белдерүче юк иде. Чөнки һәркем белә, сугыш илгә коточкыч зур каза китерде. Шуның җимерекләрен торгызырга кирәк иде. Бүгенге көндә бер безнең авыл халкының гына да саклык кассасында 27 Волга автомобиле сатып алырлык акчасы ята. Менә кая китте эшләр. Мин тимерче ярдәмчесе булып эшләгән елны авыл халкыныкы белән бөтен колхоз кассасын ушып исәпләсәң дә бер машина алырлык акча таба алмас идең. Шулай итеп, көндез тимерлектә эшлим, иртә кич сугыш елларында тузган каралты кураны рәтлим. Аннары әти васият итеп калдырган җиләк җимеш бакчасына тотындым. Үзем дә канәгать шушы тормышымнан. Әниде. Ул бичара минем шулай хезмәт көне яхшы төшә торган, ул чакта инде әйткәнемчә, иң күп хезмәт көнен тимерчегә язалар иде, җирдә эшләүемә куанып бетә алмый иде. Тик анда иркенләп эшләргә туры килмәде миңа. Башта әти белән Шәрифулла агайның юлы үзара кисешкән булса, хәзер бер дә көтмәгәндә Шәйхи белән минем юллар очрашты. Шундый итеп очраштык без аның белән. Икебезгә бер авылда яшәү турында уйларга да ярамый иде хәзер. Бу юлы мин китәргә тиеш булдым. Ләкин җиңелеп түгел, җиңеп. Ничек кенә җиңеп әле. Бу бәдәнгә әтиемә тартым икәнлегемне әйткән идем. Инде 6нчы дистәне башлаган булсам да, көч-куәткә дә шөкер зарланырлыгым юк икән әле. Мин моны менә нәрсәдән чыгып әйтәм. Узган ел шулай, инде армия хезмәтендә булып кайтсалар да, ни Аллага, ни муллага дигәндәй, колхозда да эшләмичә, әти-әниләренә дә бер тиенлек ярдәм күрсәтмичә, ат ялы кадәр чәч үстереп, гитара чиртеп, әти-әниләре эшләп тапкан акчага ашап-эчеп, юашрак егетләрне кимсетеп, кыз-кыркынны бимазалап йөри торган 3 хөрсәнтәй белән сөйләшеп алырга туры килде миңа. Һәр заманның була үзенә күрә сволочы каһәр суккыры, дип Али Такташ бик дөрес әйткән икән. Мондый эшсезләр элек шәһәрдә генә була дип сөйлиләр. Авыл җирендә андый хәлнең булганы да юк. Булыр дип күз алдына китерүдә кыен иде. Соңгы елларда әнә бер безнең авылда гына да ишәү килеп чыкты булар. Сүздә юк, колхоз аларга калмаган. Алардан башка да эшкә кеше җитәрлек бездә. Әмма начар гадәт йыгышлы була бит ул. Моңарчы үз эшләрендә әйбәт кенә эшләп йөргән кайбер яшь җилкенчәкләр дә тегеләрдән күреп шәләй валайракка әйләнә башлады. Сүз әйтсәң, җаваплары әзер. Шулай бит инде ул Булат абый. Эшләгән кешенеке күренә. Безне бик тиз күрәсез. Бер дә эшсез йөри торган фәлән-фәләннәрне күрмисез, диләр. Сизәм, алга таба булай дәвам итә алмый. Тиеш түгел булай дәвам итәргә. Югыйсә акрынлап бөтен колхоз яшьләрен бузып бетерергә мөмкинлеге хәерсезләр. Үзләрен чакыртып сөйләшеп карадым. Юк, җлап та бирмиләр. Без институтка керергә әзерләнәбез. Эшләп әзерләнеп булмый аңа. Син безне борчыма инде абзый кеше, дип кенә җибәрделәр. Әти-әниләрен дәштереп сөйләшүнең дә нәтиҗәсе чыкмады. Беләсезме, ни дип җавап бирде алары? Син Булат диләр, ул малайларга бәйләнеп маташма инде. Үзебез чиләнгән дә җиткән заманында, ичмаса, балаларыбыз тормышның рәхәтен күрсен. Алардан башка да колхозның эше тукталып тормый бит әле. Аннары әнә гәҗит журналларда да, радиолардан да укырга кирәк, укыган кешеләр кирәк дип көн сайын язып та, әйтеп тә торалар. Әйдә, тимә, укысыннар, әзерләнсеннәр. Ярый. Монысы 3нче ел булган хәл. Анысы шулай ук узды. Теге сөрхәнтәйләр Казанга барып имтихан да биреп карадылар. Ләкин берсе дә институтка үтмәде. Үтәргә тиеш тә түгел. Чөнки аларның үтмәячәге укырга йөрмәүләре алдан ук билгеле иде инде. Шуннан соң буларның әти-әниләре озрак уйланыр, гел шулай трай тибеп йөрергә ярамаганлыгын аңларлар да, идарәгә килеп,
малайларына үзләре эш сорарлар дип көткән идем. Килделәр. Килмиләрме соң? Киресенчә, эшкә кушырга теләп, председатель Булат балаларның гайрәтен чигереп, нервысын бозып бетерде. Шуңа гына укырга керә алмый кайттылар балаларыбыз дип мине гаепләп сөйләгәннәр әле. Хуш, мин артык горур кеше түгел. Аннары башка мең төрле вазифалардан тыш халыкны дөрес юлга әйдәү дә шул ук колхоз председателе вазифасына керә бит. Имтиханнарын бирә алмыйча кайтканнан соң ни үзләре, ни әти-әниләре минем янга килмәгәч, тагын чакыртып алырга туры килде тегеләрне. Башта әти-әниләрен дәштердем. Бу юлы да барысы бер авыздан улларын яклап чыктылар. Узган ел җитәрлек хәзерләнә алмады балаларыбыз. Бу ел әйбәтләп хәзерләнәбез дә, обязательно киләсе елны укырга керәбез дип сүз бирделәр. Әйдә, тимә инде син аларга, председатель. Безнең семьялардан да берәр укыган кеше чыгарга тиештер бит инде, диделәр. Я, шуннан соң аларга ничек каршы сүз әйтмәк кирәк. Шулай да теге сырхантәйләрнең үзләрен дә чакырттым. Туктале, мин әйтәм. Әти-әниләре зурлап укыган кешеләр түгел, алар бөтен нәрсәне аңлап та бетермәскә мөмкин. Үзләре ни уйлый икән соң бу шайтаннар? Ни әйтсәң дә, 10 ел совет мәктәбендә укыган, өлгергәнлек аттестаты алып чыккан егетләр бит. Бәлки әйтәм, буларына бераз акыл кирип кайткандыр. 3 тапкыр чакыртканнан ары ниһаят килделәр. Һәр кайсының өстендә бу елларда модага кергән тез башлары ямаулы, балаклары чачаклы, чуклы, джинсы кәчтүм чалбар. Өчесенең дә авызда сигарет. Өчесендә дә шылгылары асылынып торган мыек. Чәчне инде әйткәндә юк. Артларыннан караганда хатын-кызмы, ир-атмы икәннәрен аера торганда түгел. Я, мин әйтәм буларга, барып кайттыгызмы, егетләр? Барып кайттык диләр. Үзләре мыек асларыннан гына елмаешалар. Инде нишләргә уйлыйбыз соң, егетләр? Мин әйтәм, колхозда берәр эшкә урнашасызмы? Механизаторлыкка укырга китәсезме? Кайсын телисез, шунысын сайларга мөмкин. Без әле эшкә урнашырга да, укырга китергә дә ашыкмыйбыз, ди буларның берсе. Араларында башлык булып йөри торган Салих исемлесе. Без институтка укырга керергә әзерләнәбез быел. Әзерләнеп тә кирип карадыгыз бит инде, егетләр, мин әйтәм. Ди әлеге шул Салих дигәне, астыртын елмаеп. Анысы аның булай гына, тәртибен белер өчен генә разведкага барып карау гына иде. Менә киләсе елда без инде чынлап керергә дип яхшылап әзерләнеп барачакбыз. Шуннан соң ни дип әйтәсең инде аларга? Тагын йөри башлады булар трай тибеп. Көн аралаш диярлек авылдан 15 чакрымдагы тимер юл станциясенә барып, шунда килгән-киткән кеше арасында ышкынып, җае чыкса берәр йомшак күңелле авыл агайына ярты алдырып, кәефләнеп тә кайталар. Тора-бара әлеге шул станциядә ачыграк авызлы кешеләрнең кесәләрен чистарткалыйлар икән дигән имеш-мимешләр дә ишетелә башлады. Имеш-мимешләре бөтенләй үк нигезсез булмаган булса кирәк, бер-ике тапкыр милициягә дә эләккән булар. Инде нишләргә? Булай дәвам итәргә тиеш түгел инде. Яхшыга алып бармаячак бу нәрсә егетләрне. Авыл советы председателе ир-ат булып, ул катырак тотынса, ихтимал тыя да алган булыр иде үзләрен. Ләкин безнең председатель хатын-кыз. Аның да кыюсызы. Мәсьәләне конкрет алып хәл итә алмый торганы. Үзе ул булай әйбәт кеше. Әмма җитәкче булу өчен коры әйбәтлек кенә җитеп бетми шул. Аның өчен тәвәккәллек, тоткан җиреңнән үзе алу да кирәк. Бу алай булдыра алмый. Холкы андый түгел. Партиешма секретаребыз ул яктан ут уйната торган кеше иде дә. Тик ул өйдә юк. Аның бер айга укырга киткән чагы иде. Комсомоллар белән сөйләшеп караган идем дә, тегеләрнең берсе дә комсомол түгел, взносларын түләмәгәнлектән инде әллә кайчан комсомолдан төшеп калганнар булып чыкты. Шуннан соң колхозның идарә утырышын җыйнап, шул утырышка дәштем мин буларны. Колхоз эшенә йөрмәсәләр дә, колхозда туып үскән булгач, колхоз члены санала бит әле алар. Хуш, идарә утырышында иртәгәдән үк эшли башларга, әгәр эшли башламыйлар икән, бүтән кискенрәк чара кулланырга дип карар чыгардык. Карар чыгардык, тик барыбер без дигәнчә эшләмәде теге пәри кымалаган нәрсәләр. Икенче көнне үк лесхозга барганнар да, шунда эшкә урнашып, хезмәт кенәгәләре алып кайтканнар.
Барып, кайтып йөргән була башлады булар. Лесхозга шылтыратып белешкән идем, анда да кинәндермиләр икән. Бер көн эшлиләр, 2 көн юк. Хәзерге заманда районга да, станциягә дә юл өзелми. Көн сайын колхоздан машиналар йөреп кенә тора. Ә лесхоз нәкъ район юлы өстендә. Барганда да, кайтканда да шул безнең колхоз машиналарына утырып йөритегеләр. Машина кызганыч түгел. Йөрсәләр йөрерләр иде. Ләкин колхозны ташлап киткән кешеләр, председательне төп башына утырттык дип көлүчеләр бит алар. Әнә шунсына ачу чыкты минем. Карап тордым да, тукта әле. Яшь кенә башлары белән артык акыллы булып, әтиләре булырлык кешедән көлмәсеннәр әле дип, шоферларга тегеләрне утыртып йөрмәскә куштым. Кем кушты дисәләр, председатель кушты дип әйтерсез дидем. Шулай дип әйткән булар тегеләргә. Ярар дигәннәр тегеләр. Алайга китсә, без дә берәр чарасын табарбыз. Председательгә әйтегез, әгәр шул сүзеннән кире кайтмаса, безгә үпкәләмәсен дигәннәр. Шуннан соң, атна 10 көн үткәч, районнан кайтып килә идем, күрәм, лесхоз турында юл өстендә басып тора булар. Юлның нәкъ уртасында. Мин килгәнне белеп, мине көтеп торганнар. Күрәләтә кеше таптап китеп булмый инде. Әйләнеп үтү минем холыкка хас нәрсә түгел. Шулай булгач, бу эш зәхмәт өчен генә ничек итеп үз холкыма үзем хыянәт итим диенде. Туктаттым машинаны. Көтәм. Сүз әрәм итеп башта үзем дәшәсем килми. Булар да тора. Булар да башлап бәйләнергә җөрьәт итмиләр. Кесәдән сигарет алып кабыздым да тартам. Күрәм, пышын гына нидер сөйләшәләр. Минем нервларның ныклыгын сыныйлар. Сынагыз, мин әйтәм, сынагыз. Күп сынадылар инде минем нервларны. Әмма моңарчы бирешкән юк иде әле. Сезгә генә ничек тә түзәрмен дим. Хәләт шундый. Шак кына ул бу була башласа, үземә үзем хисап биреп тора алмаячакмын. Я алар, я мин. Башта тегеләрнең нервлары биреште. Араларыннан берсе, әлеге шул Салих исемлесе, машинаның уң ягыннан килеп ишекне ачты да, "Чыгалы монда, агай. Сөйләшәсе сүз бар", диде. Мин моннан да әйбәт ишетәм. "Юк, син курыкма. Идарәдәге шикелле батыр бул, чыгып сөйләш", ди бу. Авызыннан аракы мичкәсе исләре килә. Ышсызлы кызыл аракы исе. Иң тәмсез ис. Мин аны читкә кагып, шунда выжлатып үтеп тә китә алайдым. Ләкин бу миңа соңыннан кыйммәткә төшәчәк иде. Шул ичманга председательнең өнен алдык дип ишраган бер кешегә мактанып йөриячәк иде. Шуңа машинадан төшәргә туры килде. "Я, нәрсә әйтмәкче буласыз?" Атаманнары Салих каршыма килеп, теш арасыннан гына "Син безгә ник каныгасың, председатель?" ди. "Ник син безне машинага утыртып йөртмәскә иттең? Бүтән сөйләр сүзегез шушы гына идеме?" дидем мин. Тегеләрнең кыяр-кыймас кына сүз башлауларына ачуым чыкты. Алар мине машинадан төшмәс, куркып качар дип уйлаганнар. Хәзер югалыбрак калганнар иде. "Безнеңме?" дип шәшәрәп чыкты арада иң кечкенәсе Мәхмүд дигәне. "Юк, булай гына түгел әле әйтәсе сүзләр." Ул куен кесәсеннән пычак чыгарды. "Менә моны күрәсеңме, председатель?" Мин дәшмәдем. Мыскыллы карап, елмаеп кына куйдым. Үзем пружина. Теге кизәнә башлауга тибеп егарга торам. "Кара әле", ди бу. "Эшне зурга җибәрмик, председатель. Иртәгәдән син шоферларыңа безне утыртып йөри башларга рөхсәт ит. Бүген безне үзең белән утыртып алып кайтасың. Тик шунысын искәртеп куябыз. Кайткач алай-булай тавышланып йөрисе түгел, югыйсә хәлең мөшкил булачак." Биттеме сүзегез, мин әйтәм. Үземнең бүтән тән калтырый. Тегеләрдән куркудан түгел, нәфрәттән, ачудан. "Хәзергә бетте", ди атаманнары. Алайса, менә булай, егетләр. Мин 2 сөйләшә торган кеше түгел. Колхозга кайтып эшли башламыйсыз икән, машина дип авызда ачмагыз. Куркытырга да җыенмагыз. Сезнең ишеләрне генә... Мин сүземне әйтеп бетерергә дә өлгермәдем. Теге кечкенәсе кадамакчы булып, пычагы белән миңа аргылды. Ялт кына читкә тайпылдым да, секунд эчендә пычаклы кулын каптырып, пычагын кайрып алдым. Шунда бер очтан үзендә тибеп йыктым. Анысының эше шуның белән бетте. Касыгын тотып, бүгәрләнеп барып төште. Бу хәл шундый тиз арада булып алды. Теге икесе миңа ябышырга өлгерә алмыйча да калдылар. Хәзер эш узган. Пычак минем кулда инде. "Я", дим тегеләргә.
Башыгыз ике булса, килегез хәзер минем янга. Эх, анагыздан шәрә туган нәрсәләр. Ашгырып өсләренә ыргылган идем, артларына да карамыйча өтәләнеп, кар йөреп, икесе ике якка сыпырттылар гына. Әтеге эшен тотып бөгәрләнеп ятканын кызганып машинага салдым да авылга алып кайттым. 4-нче дәфтәр. Юлда кайтышлый, әлеге шул әрәм тамаклар, аларны китереп чыгарган сәбәпләр турында уйлана торгач, бер фикер килде минем башка. Менә шушындый кала ятәшләргә юл куеп, җәмгыятебезнең киләчәгенә зыян китерәбез түгелме икәнбез? Тормышыбыз әйбәт хәзер. Бер баланы гына туйдырып торырга була дип, инде 20-гә җиткәч тә эшләтмичә, эшкә өйрәтмичә асрап яту кая алып чыгарыр икән безнең ул балаларны? Ә бит безнең эшләрне дәвам итәргә һәм безгә караганда яхшырак дәвам итәргә тиешле кешеләр алар. Шунсыз җәмгыятьтә үсеш юк. Шунсыз тормыш алга бара алмый. Ә безнең шагыйрь Гамил Афзал әйтмешли, өф итеп үстергән, юньле башлы белем алмаган, яшьтән нинди дә булса берәр һөнәргә өйрәнмәгән ул балаларыбыз ничек итеп башкара алыр икән үз эшләренә төшкән шул тарихи миссияне? Менә мәсьәләнең кайсы ягы сискәндерә. Шәһәр халкы өчен җавап бирә алмыйм. Әмма авылда 50 яшьлек әти-әниләре утын ярганда, терлек асларын чистартканда, яисә кар көрәгәндә, өйләрендә гармун уйнап, яки соңгы елларда бер ширгә әверелеп киткән шул гитараны ширтеп утырган әзмәвердә егетләрне очрату бер дә читен түгел хәзер. Явыз ният белән күмәк һөҗүм иткәннәре өчен тегеләрне җавапка тарттырырга була иде. Ни әйтсәң дә, райсовет депутаты да бит әле мин. Әмма башта үзләре, аннары әти-әниләре килеп ялынгач, кызгандым. Теге өчесенә дә колхозга кайтып эшли башларга дип катгый шарт куйдым. Шулай итеп дөрес эшләдем дип уйлыйм. Сутлашып йөрүнең файдасы тияр идеме, зыяны күбрәк булыр идеме, анысын әйтү кыен. Ә менә мәсьәләне тыныч юл белән хәл итү һәр ике як өчен дә начар булмады. Мин дә үз дигәнемә ирештем, тегеләр дә тәртә арасына керде. Күз тимәсен, хәзер колхозда ару гына эшләп йөриләр. Берсе төзүчеләр бригадасында, берсе курста укып кайтып шофер булды, берсе механизатор, Беларуська эшли. Әйе, көч белән тартышырга калганда, хәзер дә алай маха бирдем юк әле анысы. 47-нче елда бөтен Европаны җәяүләп айкап кайткан 22 яшьлек егет чагымда көч тә, тәвәккәллек тә бик күпкә артык иде. Ул чакта нәкъ шул тәвәккәллегем белән алдырдым да буга инде. Югыйсә чибәрлек алай шаккатмалы түгел минем. Ләкин адәм баласына шул нәрсә хас. Ул үзе чибәр булмаса да чибәрне ярата, чибәргә омтыла. Гомумән, адәм баласы үзендә булмаган сифатларга ирешергә тырыша. Мин дә үзем алай әллә кем түгеллекне артык уйлап тормадым, авылыбызның иң чибәр кызына гашыйк булдым. Күрше кызы иде ул. Кап-кара күзле, куе кара чәчле, йомры гәүдәле, малайларча җитез һәм гаҗәеп сөйкемле бер кыз иде. Миннән 2 яшькә олрак. Башта мин аны үземнең бер туган апам шикелле күреп яраттым. Чөнки минем апа-абыйларым юк. Аның да энесе юк. Шуңа ул да мине энесе шикелле күрә иде булса кирәк, гел үзе белән ияртеп йөри, зуррак малайлар кимсетә башласа, мине яклап сугышуга кадәр барып җитә. Бик кыю һәм тәвәккәл кыз иде ул. Әмма үсә барган сайын аның ул кыюлыгы кими, матурлыгы арта барды. Элек нечкә булган сыйракларына ит кунып йомырланды, элек ап-пак булган бит алмалары алсуланды. Мин сугыштан кайтканда ул инде зифа буйлы, нечкә билле, йомры күкрәкле, гаҗәеп бер сылуга әйләнгән иде. Ул шулай чибәрләнә һәм миннән ерагая барган сайын минем аны яратуым да үзгәрә барды. Хәзер мин аны бер туган апам шикелле итеп түгел, миңа бөтенләй таныш булмаган, әмма миңа дөньядагы бар кешедән, хәтта әниемнән дә якынрак булган кыз итеп ярата идем. Яратуын яратам, әмма ул хакта кызның үзенә әйтергә йөрәгем җитми. Эй, кая ул әйтү? Мин хәтта аны яратуыма үзеннән үземдә уялып йөрим.
Шуңа аңа бер ни сиздертмәскә тырышам. Шул ук вакытта сиздерәсе дә килә. Сиздергәнне сиздермичә генә сиздерәсе килә. Бер уйласаң, гаҗәеп инде бу мәхәббәт дигән нәрсә. Үзе чакыра, үзе кача, чыкмый чакырган җиргә дип җырлыйлармы әле? Күрәсең, бер миңа гына түгел, башкаларга да хастыр әнә шундый каршылыклы хисләр. Каршылыклы, әмма иң татлы, иң яшерен һәм иң изге хисләр. Бүтәннәр ничектер, әмма минем үземнең шуннан бүтән бер кайчан да андый хуштан яздырырлык тылсымлы хисләрне татыганым булмады. Гел Айсылу апагызга гына тугрылыклы булып яшәлде дисәм, хакыйкатькә хилафлык иткән булыр идем. Яшереп торуның кирәге юк. Кешедән яшерсәң дә, үзеңнән яшерү мөмкин түгел. Булды, гөнаһка кергәләгән чаклар. Махсус рәвештә истәп йөреп түгел әлбәттә. Бер дә көтмәгән уйламаганда кинәт кенә килеп чыга икән андый хәлләр. Тыймый да каласың икән. Ләкин шунысын кистереп әйтә алам. Бер кайчанда, бер кемне дә Айсылуымны яраткан шикелле итеп өзелеп ярата алмадым. Башта гына хур кызы булып күренә икән бит ул чит хатын-кыз. Яшьтән сөйгән яр, чын мәхәббәт бөтенләй башка. Ул гел тансык, гел саф, гел кадерле һәм гел яңа була икән. Мин Айсылу апагызны әнә шулай өзелеп яратуымны, ул яратуым гомер буена барачагын, әгәр мин аның белән кавыша алмасам дөньяда иң бәхетсез кеше булачагымны әлеге шул 47нче елда сугыштан кайткач аңладым. Аңлауны аңладым, ләкин шуны Айсылу апагызга да аңлатасы гына түгел, аны шуңа инандырасы да бар бит әле. Ул инде тәмам өлгергән 24 яшьлек чибәр кыз. Яныңнан үтеп киткәндә һушсыз калдыра. Аннан килеп, халык арасында абруйы да зур. Укытучы. Мин башта сугышта, аннары армия хезмәтендә йөргән елларда унны бетереп, үзебезнең авылда укыта башлаган. Укытучының абруйы ул чакта югары иде. Хәзер генә ул, кемгә карама, урта белемле дә, югары белемле. Ул чакта авылда 7 класс бетергәннәре дә санаулы гына иде. Айсылу инде читтән торып, Арча педучилищесын тәмамлап килә. Авылда аңа гашыйк булмаган берәр егет булдымы икән ул елларда? Юктыр. Үзебезнең авыл егетләреннән тыш, күрше авыл егетләре, РАНУ инспекторы, финагент, райкомол секретаре, райкомның оештыру бүлеге мөдире, барысы да аңа гашыйк. Барысы да аның белән берничә авыз сүз сөйләшер өчен генә дә юк йомышларын бар итеп, безнең авылга сугылып китергә тырыша иде. Әле ярый бәхеткә каршы Айсылу берсенә бер капланып төшми. Бөтенесенә дә русча итеп әйткәндә отворот-поворот биреп бара иде. Иде дип кистереп әйткәч тә, бу кеше шуларның барысында үзе күреп торган икән дип уйларга кирәкми. Аның өчен карап, ияреп йөрү мәҗбүри түгел. Авыл җирендә бер ни дә яшерә алмыйсың. Анда һәр кемнең кая басканына хәтле көне сәгате белән белеп, ишетеп торалар. Моның шулай булуы начар түгел минемчә. Әнә шул бер-берсенең хәлен күреп, белеп тору әхлакый бузыклыкка юл куймый. Шуңа күрә дә авыл җирендә гаилә низаклары, аерылышулар шәһәр җирендәгегә караганда бик күпкә ким. Чөнки авыл кешеләрен халык ни әйтер, кешеләрдән әйбәт түгел дигән фикер тотып, тыеп килә. Шәһәр тормышы ул яктан бөтенләй башка. Анда күрше йортта ниләр булганын гына түгел, күрше фатирда ниләр булганын да, хәтта кайчакта анда кемнәр яшәгәнен дә белмиләр. Авыл җирендә иртән түбән эштә булган хәл кичке якта бөтен авылга мәгълүм булмыйча калмый. Әйе, Айсылу хәзергә каты тора торуын. Ләкин ничек кенә дисәң дә, ул да бит адәм баласы. Ялгышып китеп, тегеләрнең берәрсенә аның да күзе төшеп куймас дип, өздереп кем генә әйтә ала? Чынлап торып, яратмасаларда тасма телле егетләргә кияүгә китеп барган кызлар азмыни бу дөньяда? Анысы аның әле анысы. Минем өчен тагын бер бик хәтәр бер кеше бар иде ул чакта. Тегеләр арасында анысының мөмкинлекләре бик күпкә артык иде. Сүз әлеге дә баягы шул шәйхи турында бара әлбәттә. Инде әйтеп киткән идем, төс битнең бер генә килмәгән җире дә юк моның. Үзе офицер. Ул чакта офицерларның дәрәҗәсе кызлар арасында
мондый егетләрнекенә караганда 3-4 мәртәбә артык иде. Аннары килеп, Шәйхинең телдә бик хәтәр шома. Ныклап тотынса, ташны эретергә мөмкин. Җыр белән биюгә дә авылда беренче иде ул. Минем үземдә исә ни тигесе, ни монысы юк. Күңелем белән биим дә, җырлыйм да. Бер дә кешедән ким түгел. Хәтта күңелем белән башкалардан әйбәтрәк җырлыйм. Башкалардан шәбрәк биим дә түгел микән әле. Ләкин кычкырып, кешегә ишетерлек итеп җырларга да, кеше алдында биергә дә үтер булдыра алмыйм. Йөрәгем җитми. Үзем генә чагымда биеп карыйм, була. Ә менә кирәк чакта кеше алдында юк. Әйе, үзем кичен клубта, аулак өйләрдә җырлый да, бии дә алмыйм. Ә күңел каһәрең аңа карап тормый. Авылның иң чибәр кызын Айсылуны ярата. Гел аңа гына омтыла. Гел шуны гына сөя. Аны үзегезгә мәгълүм Шәйхи дә күзләп йөри. Каянда ул яктан миңа Шәйхи белән тартышырга. Алда итеп үткән өстенлекләреннән тыш, Шәйхинең миңа караганда тагын бер отышлы ягы бар. Айсылуны ул мин бөтенләй якында бара алмаган җирләрдә дә күрә ала. Хәзер генә ул укытучысы да, сыер савучысы да, тракторчысы да барысы бергә киносын карый. Барысы бергә культура йортына җыелып, уйный, җырлый, концертын, спектаклен куя. Әгәр кемнең кем икәнен алдан белеп тормасаң, киеменә карап кына кайсы укытучы, кайсы сыер савучы икәнен бөтенләй айыра да алмыйсың. Бар да чәчәк кебек булып киенеп йөри. Моның шулай булуы бик әйбәт әлбәттә. Чөнки алар барысы да шул ук адәм баласы бит. Шулай булгач, нигә киемнәре белән үк бер-берсеннән аерылып торырга тиеш дияләр. Ә без яшь чакта эшләр башкачарак иде. Укытучылар бүтәнергә караганда затлырак киенә, чөнки алар акчага эшли иде. Аннары алар клубларга, аулак өйләргә дә гел түгел, бәйрәм-сейрәмнәрдә генә, концертларда катнашасы булганда репетицияләргә генә килә. Ә Шәйхи председатель. Аның барысына да хакы бар. Тели икән, Айсылуны мәктәптә дәрес вакытында барып та күрә ала, теләсә идарәгә чакыртып та сөйләшә ала. Аннары аның әрсезлек тә җитеп ашкан. Ә мин нәрсә? Башкасы турында әйткән дә юк инде. Хәтта Айсылу белән икәүдән икәү генә калган чакларыбызда да сөйләшер сүз таба алмыйча кыелыплар төшәм. Әгәр аңа яратуымны әйтсәм, кимсетермен, хәтерен калдырырмын да, ул мине гел күрә алмый ук башлар шикелле тоела. Әмма шул ук вакытта ул минем күңелемне аңлый да шикелле. Күз карашымнан аңлыйдыр. Шуннан аңларга тиеш дип уйлыйм. Мәхәббәт ул сүзсез дә аңлашылырга тиеш шикелле тоела миңа. Ләкин мин бу уйларымның дөресме түгелме икәнен тәгаен белмим. Шуңа, бәлки мин ялгыша торганмындыр дип шикләнәм дә. Бәлки мин гел юкка гына алданып йөри торганмындыр. Бәлки Айсылу инде күптән Шәйхи белән йөри торгандыр дигән хәвефле уй һич баштан чыкмый. Төннәр буе шул хакта уйланып, йоклый алмыйча ятам. Андый чакларда үземә үзем сүз бирәм. Иртәгә ничек тә Айсылуны туры китерәм дә, туп-туры барсын да әйтәм дә бирәм дим. Җитте дим, ниндидер мөгъҗиза булганын көтеп, гел булай билгесезлектә яшәгәнче, ичмасам барсын да белеп торуың хәерле дим. Югыйсә, уйлый-уйлый тилегә сабышып китүең дә ихтимал дим. Ә икенче көнне үзен күргәч, ни хәл Айсылу, укытып буламы? Яисә, ни хәл Айсылу, судан кайтып килешеңмени? Диюдән бүтән нәрсә әйтә алмыйм. Ә Шәйхи әйтә иде булса кирәк. Айсылу өендә ялгызы гына калган чакларда, чебеш алып китергә йөргән тилгән шикелле, алар өе турыннан да бик еш узгалый башлады бу. Колхозга мотоциклда алып җибәргәч, тизлеге дә артты. Алык та Шәйхи Айсылуга өйләнергә чамалы икән. Тик көз кирип, сугым суя башлаган, казымәләре башланган чакны гына көтәләр икән дип сөйли башлады. Дөрес. Айсылу үзе Шәйхи тилгәнгә алай бик үк мөкиббән шикелле түгел. Үзләренә су китергәндә безгә дә су кертә ул. Әнисе Асылбикә апай да минем әни янына көн сайын диярлек кирип йөри. Шунда Айсылу хакында сүз чыкса да, Асылбикә апай: "Эй Гайни Җамал, кыз үстерүләр дә бик читен хәл икән" дип күрсенеп куя. Башта 9 ай буена күтәреп йөрисең, аннары 2 елга якын күкрәк сөтеңне имезәсең. Исәя төшкәч,
кеше янында кеше төсле булсын дип, үзең киясен аңа кидерәсең, үзең ашыйсын аңа ашатасың, инде үсеп буйга җитте дигәч, ул бу булмагае дип, һаман шуның өчен җанатасың. Хәзер менә нинди бәндәгә тап булыр икән дип, ут итеп торырга кирәк. Син теләгәнне ул ошатмый, үзе ошатканны ул сиңа әйтми икән шул малай җаным. Миңа калса, председатель Шәйхулланың бер генә килмәгән җире юк Канада. Нишләтәсең аны? Кыз үзе өнәп бетерми шул. Эй, зыбаны хатын дип, Айсылуның әнисен чын-чынлап ырышып куям андый чакларда. Авызыңнан җил алсын бу көфер сүзләрне. Айсылу өчен куанам. Молодец дим аңа күңелемнән. Шәйхуллага кызыкмыйча, бик дөрес эшлисең. Син бүтән беркемнеке дә түгел, тик мине генә сөй, Айсылу, яме? Чөнки мин үзем дә тик сине генә сөям. Мин шулай уйлыйм уйлавында, кыз үзе бу мәсьәләгә ничек карыйдыр, анысын белгән юк. Кем белә? Бәлки ул мине гел дә яратмыйдыр. Бәлки бөтенләй бүтән кешедер аның күңелендә. Суны ул безгә нигез күрше итеп кенә кертә торган булуы да бик ихтимал бит. Менә шунысы сыздыра йөрәк майын. Ягымлы, җылы карашы бар инде барын. Әмма бер җылы карашка ышанып кына ничек тынычланмак кирәксең. Бәлки ул бүтән егетләргә дә шулай ягымлы карыйдыр. Кыскасы, Айсылу мине генә яратадыр дип, авыз ачып йөрергә һич тә ярамый. Нидер эшләргә, ниндидер чара күрергә кирәк иде миңа бу мәсьәләдә. Уйладым да, бер көнне Айсылу безгә су керткәндә, ишек алдында туктатып, әйттем мин моңа. Айсылу дидем, Шәйхи синең тирәдә бик еш кайнаша башлады бу араларда. Аның тасма теленә ышана күрмә, яме? Шуннан ул ни дип җавап бирде дип уйлыйсыз? Бер генә сүз әйтте ул миңа. Әмма берәгәйле итеп әйтте. Юләр, диде. Аннары чиләкләрен безнең кисмәккә бушатып, тагын суга төшеп китте. Мин мингрәп калдым. Ни дип әйтмәк булды икән ул кызый бу сүзе белән? Шул лыгырдык Шәйхигә ник ышаным инде мин Юләр дип әйтүе булды микән? Әллә нигә мин аңа ышанмаска тиеш әле Юләр диюе микән? Яки синең ни эшең бар миндә Юләр дип әйтүе булды микән? Төрлечә уйларга урын калдырырлык итеп әйтте бит бәхете булгыры. Кутны алырлык итеп әйтте. Судан әйләнеп кайтуын көтеп тордым мин моның. Көтеп тордым да, баягы сүзеңне ничек аңларга кушасың, Айсылу, дидем. Ике дә уйлап тормады бу, кычкырып көлеп куйды да, шуны да аңламагач, нинди егет инде син, Булат, диде. Бүгенгедәй хәтеремдә 3 ноябрь иде бу. Җирләр туңган булса да, көн әллә ни салкын түгел. Күктә бер булут әсәре юк. Якты кояшлы көн иде. Айсылуның әлеге җавабын ишеткәч, кинәт дөнья салкынайып, кояшның нуры сүнеп киткәндәй шикелле булды. Ул кыз хаклы. Мин егет кеше Юләр булып йөрергә тиеш түгел. Мәсьәләне мин үзем ачыкларга тиеш идем. Аны тик кыюлык, тәвәккәллек белән генә ачыклап булачак иде.